Анылары, аның эшке фәлсәфәсе. Заманында аның үзенчәлекле юнәлеше еш кына тәнкыйтькә дучар булса да, ул үзенең романслары белән татар көенең икенче төрле яңгырашлы да булырга мөмкинлеген дәлилли. Аның әсәрләре яз, нәфислек, саф мәхәббәт юлдашлары булып, инде ничә еллар ил сәхнәләрендә йөри. Авторның «Ышанам» әсәре дә әнә шундыйлар рәтендә. Ышанам, бер-беребездән никадәр генә еракта яшәсәк тә, без очрашырбыз. Ышанам, таулар, елгалар, урманнар безнең юлыбызда киртә була алмаслар, ди композитор Рөстәм Яхин һәм аның сүз авторы Ләбиб Айтуганов әлеге әсәрләре белән. Yer